Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лесен Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәткә яңа газельләр кайтты. Холабызда индустриаль парк булдырыла. Янгын коткаручылары Татарстан чемпионатында катнаша. Бүген шәһәр яны транспортының социаль әһәмиятен бәяләү авыр. Айрыучы алар авыр җирлекләрендә яшәүчеләр өчен мөһим. Шуңа Әлмәт районы халкы өчен Әлмәт пассажир автотранспорты җитештерү берләшмәсендә яңа транспорт барлыкка килү шартлыклы хәбәр булды. Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты 7 газель пассажир автобусы сатып алды. 2023 елга куелган максатларның берсе шәһәр яны маршрутларын хезмәтләндерү өчен техника составын яңарту һәм тулыландыру булды. Әлеге максат район бюджетыннан кергән акчалар һәм Татарстан Республикасы җитәкчелеге ярдәме белән чынга ашырылды. У каждой автомобиля уже закрепленный водитель. Передали в этом году мы им новые нефазы, сейчас передаем газели. Я уверен, что от этого качество обслуживания будет только лучше. Вовремя будут они выходить всегда в рейс, всегда будет комфортно, тепло, удобно, уютно. Һәр автобус 16 урынга исәпләнгән. Техника бензин һәм пропан бутанда эшли. Автобуслар Әлмәт пассажир автотранспорты җитештерү берләшмәсе акционерлык җәмгыятенә Бикаса Соша Әлмәт Новоникольск, Әлмәт Кылшәрип, Югары Мактамага керү белән Әлмәт Васильевка, Әлмәт Миңлебай станциясе, Әлмәт Кузай Борискина Березовка Ерсубай, Әлмәт Бишмунча Кама Исмәгыйль Яңа Нәдер шәһәр яны маршрутларына хезмәт күрсәтү өчен тапшырыла. В последнее время администрация уделяет очень большое внимание пассажирским перевозкам. И мы от своей команды коллектива АПАПАТ постараемся оправдать доверие администрации и руководителя нашего предприятия. Алсу Нуриева, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә индустриаль парк булдыру буенча конференция узды. Ул онлайн һәм офлайн форматында төрле профильле институтлар, эшмәкәрләр Россия, Казахстан, Белоруссия вәкилләре катнашуында иде. Бирдә Деловая Россия иҗтимагый оешмасы да катнашты. Конференция темалары лазер технологиясеннән алып ясалма интеллект булдыруына кадәр бирелде. Белгечләр билгеләп үткәнчә, бүгенге көндә технологик профессиональ кадрлар булмау проблемасы бар. И для данного проекта, конечно же, очень важно привлечь профессиональных технологических специальностей. И мы надеемся, что миграция профессиональных кадров в Альметьевск будет только увеличиваться. Хәзерге вакытта Әлмәт районы башкарма комитетының проект офисы индустриаль парк булдыру проектында эшли. Биредә профессиональ кадрлар, инвесторлар һәм резидентлар җәлеп ителә. Алар ташламалы шартларда әлеге мәйданчыкта урнаша алачак. Альметьевск вообще очень технологичный регион. Здесь очень много креативного бизнеса, это креативный кластер. И Альметьевск также влияет в креативную экономику нашей страны. Здесь мы можем отметить новые форматы обучения. Это школа креативных индустрий, это Союз мультфильм, школа анимации. И по истечении определенного времени Альметьевск уже будет узнаваем не только как нефтяная столица Татарстана, а уже как креативная столица нашего региона. Индустриаль парк яңа җитештерүләрне урнаштыру өчен махсус төзелгән территория. Эшмәкәрләр исә аны инде күптәннән көтәләр. Академические, так скажем, специалисты, которые дали сегодня мастер-класс именно того, что нас ждет там, через 5 лет, через 10 лет. И были специалисты, которые уже сейчас используют это у себя на практике, на производстве. На самом деле мы уже очень много используем, просто убедились, что за этим будущее и надо копать глубже в эту сторону. В сторону инноваций, в сторону автоматизации собственного бизнеса. Харис Мөхәммәтшинның уйлап табу өлкәсе җир тирәнлегеннән космик биеклеккә кадәр. Ул фантоматлар булдыру проекты белән катнашты. Фантоматлар каты көнкүреш калдыкларын пластик шешәләр, алюминий банкалар, пыяла шешәләр рәвешендә кабул итүче автомат. Планируется их размещение в шаговой доступности, чтобы люди не выбрасывали, куда попало. А вот туда, там происходит распознавание и сортировка по видам материала.
Бүгін Россияда хынәри бәйрәмнәрен башкаларның гомерләрен саклап калу эше белән шөгыльләнүчеләр, коткаручылар билгеләп үтә. Бәла килеп чыкса, кемнеңдер тормышы куркыныч астында булса, алар һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер. Алсу Нуриева дәвам итә. Быел Елховнефть нефть һәм газ чыгару идарәсе нефть промысллары объектларын һәм якын тирәдәге торак пунктларны саклаучы кишүдә урнашкан 27-нче янгын коткару частина нигез салынганга 61 ел тулды. Монда янгынны сүндерүче һәм кешеләрне уттан коткаручы профессионаллар эшли. Коткаручының катлаулы һәм җаваплы, еш кына тормыш өчен куркыныч белән бәйле эше эшчеләрнең эшлекле һәм шәхси сыйфатларына аерым таләпләр куя. Ответственность, дисциплинированность, целеустремленность, самоотверженность. Иметь большую силу воли и огромное желание помогать другим. И поэтому, скорее всего, люди, я думаю, все-таки данной профессии не становятся, а рождаются. Коткаручылар тәүлекнең вакытына карамастан хәрби әзерлектә торалар һәм чакыру белән ярдәмгә киләләр. Шул исәптән үз һөнәри бәйрәмнәрендә дә. Биредә тагын янгыннарны профилактикалау юнәлешендә дә эш алып барыла. Әлеге бүлек вәкилләре беренче карашка күренмәсә дә, алар шулай ук бик мөһим эш башкаралар. Проверить объекты праздничных мероприятий. Особое внимание обратить. Мы проводим профилактику, мы проводим инструктажи, лекции, беседы. Также мы контролируем, чтобы, допустим, на объекте устранялись какие-то нарушения, которые могут привести к возгоранию. Отделение ствол первой помощи подать. Югары профессионализм, тәҗрибә, ныклы дисциплина һәм иң катлаулы экстремаль ситуацияләрдән чыгу юлын табу осталыгы 27-нче янгын коткару частин кешеләргә ышанычлы треккә әйләндерде. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә янгын коткару спорты буенча кышкы Татарстан чемпионаты узды. Ярышларның максаты иң көчлеләрне ачыклау юлы аша республика беренчелегенә җыелма команда формалаштыру. Чемпионатны оештыручылар һәм катнашучылар белән Рәдифә Нигъманова аралашты. Түбәнкам, Казан, Чаллы һәм Әлмәт шәһәрләреннән янгынга каршы хезмәт белгечләренә өстәп мәктәп укучылары да. Янгын коткару спорты буенча Татарстан Республикасының кыш көн чемпионатында 6 команда катнаша. Быел ул 35-нче тапкыр уздырыла. Бу ярышлар бик әйбәт әйбер ул. Русча әйтсәң, сплачивать итә. Без беләсез, время непростое безнең, вот. И именно бөтен республикада җыелды, Юго-Восток җыелды. Вот бергә инде монда ярышлар үткәрәбез и бик шәп уза инде бу ярышлар. Бу иң кыю һәм чын иратлар спорты ди оештыручылар. Шуңа да карамастан, әлеге спортта егетләрдән әз генә дә калышмый менә дигән нәтиҗәләргә китергән хатын-кызларга карата соклануларын да яшерми алар. Чыннан да ялгышсалар да, егылсалар да, туктамый максатларына баручы туташлар бу ярышларның күрке. Ну, наверное, адреналина много. То, что волнение тоже было. Сейчас отпустила, что пробежала. Что самое главное в этом виде спорта, как ты думаешь? Не волноваться и всегда добегать до конца, чтобы не случилось. Тут очень экстремально, много получаешь эмоций. И я люблю бегать, я раньше занималась легкоатлетикой. И вот тут это все очень интересно, башня, сотня, много адреналина, эмоций. Янгын сөндерүчеләрнең һөнәри осталыгын да артырга йөз тоткан әлеге ярышлар Татарстанда 35-нче тапкыр оештырыла. Аның нәтиҗәсендә гадәттә республикабызның җыелма командасы формалаша ди оештыручылар. Ярышларның бүгенге этабында катнашучыларга каршылыклы полосаны үтәргә кирәк иде. Моның өчен алдан әзерлек кирәк ди оештыручылар. Даими шөгыльләр генә иң яхшы нәтиҗәләргә китерә. На данных соревнованиях традиционно идет отбор членов и кандидатов в сборную Республики Татарстан, которые будут в дальнейшем защищать нашу честь и достоинство республики на всероссийских соревнованиях. Ближайшие соревнования пройдут 22-26 января в городе Казани.
Чемпионат нәтиҗәләре буенча беренче урын Түбән Кама шәһәре командасына бирелде. Икенче һәм өченче урыннарны Казан командалары алды. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда шәһәр һәм район халкы һәм кунаклар өчен Кыш бабай резиденциясе ачылды. Әлеге күркәм чара Татнефть хәйрия фонды проекты нигезендә инде 3нче елын оештырыла. Балалар өчендә, өлкәннәр өчендә гаять сөенечле көн бүген. Шәһәрнең нефтьчеләр урамына урнашкан Кыш бабай резиденциясе тиздән ишекләрен ачачак. Мондый мөмкинлек әлбәттә Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Кыш бабай резиденциясе балаларны һәм өлкәннәрне дә әкияти дөньяга алып керә торган урын. Бәйрәмдә катнашучылар алып баручыларга кушылып җырладылар, шигырьләр сөйләделәр, яңа елга теләкләрен җиткерделәр. С праздником, с этим Новым годом, годом дракона. С Новым годом желаю счастья, успехов, здоровья. Всех поздравляю. Яңа ел белән сезне, чтоб все хорошо случилось. Снег идет, скоро Новый год. Дед Мороз к нам придет, всем подарки принесет. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов һәм Татнефть компаниясының социаль программаларны озата бару үзәгендә әйдәп баручы белгеч Рафаэль Камалетдинов якынлашып килүче яңа ел белән котлап, балаларны Кыш бабай янына кунакка дәштеләр. Безнең ничә еллар инде менә шундый яхшы традициягә керде. Үзебезнең Азнакаебызда, шәһәребездә менә шулай торып резиденция Деда Мороза ачабыз. Әлбәттә, ул бик кирәкле. При поддержке Татнефти организована работа резиденции Деда Мороза. Предоставлены прекрасные костюмы, очень много сладких подарков. И, как уже было ранее сказано, приходите с 3 до 8, до 9 ежедневно с сегодняшнего дня и до 8 января включительно. Подарков хватит всем. Бирегә килгән һәркем Кыш бабай һәм кар кызы янында булып, уеннарда катнашып, татлы бүләк ала һәм фотога төшә алды. Резиденция азнакайлылар өчен 8 гыйнварга кадәр көн сайын 15 сәгатьтән 21 сәгатькә кадәр эшләячәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.